Кич иде, шатлык белән нурлар чәчеп ай ялтырый, искән әкрен җил белән яфрак, агачлар калтырый. Һәр тараф тын, уй миңа дигәнләни, җырлый, укый. Нәрсәдәндер күз эленгән һәм тәмам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер төрле яп-ят кыр күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомеремдә бер тапкыр күрәм. Сау бул инде, хуш, бәхил бул, и минем торган җирем. Мин болай, шулай итәм дип төрле уй корган җирем. Хуш, гомер иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз, ах, таныш йортлар, тәмам күздән дә сез югалдыгыз. Эч поша, яна йөрәк, хәсрәт эчендә уйда мин, ичмасам иптәш тә юк ич, тик икәүбез уйда мин. Ах, гөнаһым шомлыгы бу күчерен ник тынтагын, җырламыйдыр бер матурның балдагын я калфагын. Әллә нәрсә юк кеби. Бер нәрсә юк, бер нәрсә ким. Бар да бар, тик юк туганнар. Мин ятим, монда ятим. Монда бар да ят миңа, бу Мингали бик мулла кем, бик Мөхәммәт бик Тимер, берсен дә белмим, әллә кем. Сездән аерылып туганнар, җайсыз, уңгайсыз тору. Бу тору әйтергә мөмкиндер, кояш айсыз тору. Шундый уйлар белән таштай катты китте башларым, Чишмә төсле ихтыярсыз акты китте яшьләрем. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тор, шәкерт, җиттек Казанга, алдымызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелем, шатлыгымнан җан яна. Әйдә чап, күчер Казанга атларың куна, на, на. Әйтә иртәнге намазга, бик матур моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар түрләре, почмаклары, мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмахлары, монда хикмәт, мәгърифәт, монда хикмәт, монда нур, монда минем нечкә билем, җәннәтем һәм монда хур. Куйды ботын чабып. И, симезкәй, салдыңмыни син дә күкәй? Синнән чыктымы бу гауга, син иереп кытаклауга? Һәм шунда ук симез тавык күкәен ул алмак булды, ләкин кулы ярты юлда туктап калды. Ояда бик кечкенә күкәй күреп, Сәрби әби куйды төкереп. Түмбәләвен ләгънәт төшкер, гомереңдә бер чикләвектәй күкәй салып, алтын тавы салган кебек, илерәсең кот томалап. Акты ташы, акты ярсы, кар сулары. Шулар инде язның шашып ярсулары. Акты безнең кар өстендә калган эзләр. Акты. итә һәм селкенә. Көлт итеп актык нурын бер күрсәтә, аннан сүнә. Нишлисең? Һәр якта зөлмәт. Ихтыярсыздан ятам. Мин ятып, яткан җиремдә төрле уйларга батам. Мин караңгылык эчендә уйланып яткан көйгә нечкереп күңелем җылыйм да бер сүз әйтәм лампага. Ни бәхет дип. Иртәгә кич син тагын да янмасаң. Бу ятыштан мин дә мәхшәр җитмичә Бер сүзе бар, ни өчен тәнгә мунча бар, җанга юк ди. Әгәр дә Тәртип радиосы татар халкының җанына шифа, сихәт бирә торган мунча кебек була ала икән, без бик дөрес юлда дигәнне аңларбыз.